Традиция – это не поклонение пеплу. Это Гореф-гадәт учакның көліне табыны түгел, аның ялкынын сөндермәү. Ансамбльдә эшли башлагач, мин шундый бер күренешкә тап булдым. Бер вакыт репетитор Мансур Әхмәт улы Гатиятуллин белән баш дирижер Рәшит Шакур улы Мустафин миңа борынгы җизнәкәй биюен кабат сәхнәгә чыгаруда катнашырга тәкъдим итте. Два знаменитых мастера. Ике танылган устаз мине сайлаган. Бу күпмедер күләмдә минем дәрәҗәмне күтәрде. Сине хәзер тарих белән газаплаячаклар. Бу заманча түгел, искелек калдыгы диючеләр дә булды. Беренчедән, барлык номерны да заманча күзиктән карап эшләргә була. Икенчедән, күп мәгълүмат ташкыны зыян китермәс. Чыннан да, Бөек Фәйзи Гаскәров куйган әлеге биюне остазлар хәрәкәтләр өйрәтүдән түгел, аның тарихы, беренче башкаручысы Борис Бирючевскийның ул елларда халык арасында нинди уңышка ирешү белән таныштырудан башлады. Гадәттә, шулай була да. Иң мөһиме сюжет. Была песня «Жизнекей». Элек хор репертуарында «Жизнекей» дигән җыр булган. Әлеге җырда урта яшьләрдәге ир ак балдызына күз сала. Балдызы аңа хатынының яшь вакытын хәтерләткән. Ул үзен яшь чагындагы кебек кәттә егет итеп күрсәтергә тели. Җавап итеп, ул балдызыннан шаян сораулар һәм кисәтүләр ишетә, ләкин югалып калмыйча, тапкыр гына җаваплар да бирә. Бу бармагың никкә кере, җизнәкәй? Алтын балдак кигәнгә, балдызым, ялгызым. Бу аягың никкә кере, җизнәкәй? Кыйммәт читек кигәнгә, балдызым, ялгызым. Бу йөзләрең ник саргайган, җизнәкәй? Сине өзлеп сөйгәнгә, балдызым, ялгызым. Достаточно сложно все это изобразить пластически. Пластика ягыннан бу биюне күрсәтеп бирү бик авыр. Комик мәхәббәт героин уйнарга кирәк, ләкин гүзәл зат үзе сәхнәдә юк. Шулай да аның монда икәнлеген халык тоярга тиеш. Эш һәр такт язылган пластикага килеп җитте. Бигрәк тә номер башында басып торган килеш бик озак тамашачыны биюгә әзерләп, сихерләргә кирәк. Биюнең бар уңышы әлеге хәрәкәтләрдән тора. Башы ничек, ахыры шулай. Затем темп Аннары назревает. темп артканнан арта бара һәм номерның ахыры искиткеч дәртле тәмамлана. Хушына килеп хәл җигач, җизнәкәй үзен рәткә китереп, сынаулы карашлардан качу ягын карап, мәчеткә соңга калам дигән сылтау белән сәхнәдән чыгып китә. Мин шәһәр халык биюләрен гамәлгә куючы Фәйзи Гаскәров алдында башымны иям. Узган буыннарның иҗат ялкыны белән балкыган факелны озак еллар тотып барырга мөмкинчелек биргәннәре өчен Мансур Әхмәт улы Гатиятуллинга, Рәшит Шакур улы Мустафинга, Лима Гали кызы Кустабаевага чиксез рәхмәтлемен. Ансамбльнең яшь биючесе Владислав Уткинга шушы кыйммәтле тәҗрибәне ни дәрәҗәдә тапшыра алганымны халык үзе бәяләр. Әмма шунысы бәхәссез, бу биюне башкарып ул Грозный шәһәрендә узган Мәхмүд Эсенбаев исемендәге бәйгедә беренче урынны алды. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең алтын фондында әлеге номер лаеклы урынны алып тора.